Olga taба atlıyız. Hem ekranlar olduna Novоспасская işçiler поселогында гомер sürüşü Timur Bulatova Ruşaniya Diyanshevnаны şakırıp alabız. Bugün ol üzünün motor tuğan günün karşılay. Ымтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яңа Терешка авылыннан Алиевлар гаиләсе. Апасы Нурия Дияншевна, җизнәсе Рафат Шамилевич, уллары Руслан Рафатович, тормыш иптәше Зөлфия Алиевна, балалары Марсель, Салават һәм Әлфинә котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Әле ярый, әтиәни миңа сине бүләк иткәннәр. Авыр чагымда таянышым, шатлыкларымда ышанышым, сердәшем һәм җанымны тынычлата алучым да син сеңелем. Озак еллар Новоспасская бистәсендә яшәп килсәң дә, арабызда чакрымнар булса да, кардәшлек җепләребез бер кайчан да өзелмәде. Мине генә түгел, балаларымны да үзеңнеке сыман бик якын күреп, һәр вакыт ярдәмгә чабасың. Кадерле сеңелем, яраткан апабыз, туган көнең белән котлыйбыз. Синнән дә якын, синнән дә тугры туганыбыз юктыр. Шуңа күрә, сиңа чын күңелебездән киләчәктә дә үзеңдә булган гүзәл сыйфатларыңны сакларга телибез. Бәрәкәтле озын гомер, какшамас сәламәтлек, иман байлыгы. Үстергән газиз балаларыңның җылы карашларын тоеп, алар бәхетенә куанып, сөенеп яшә. Бер Аллаһ Тәгалә сиңа тән сихәтлеге насыйп итсен. Урының өйнең түрләрендә булсын. Синең сабырлыгың, тапкырлыгың, мәрхәмәтлелегең безнең барыбыз өчен дә үрнәк. Зур йөрәгең һәм ачык күңелең өчен рәхмәт сиңа. Барлык иң изге теләкләрең чынга ашсын. Бик бәхетле бул. Гомереңдә якты көннәр, елларыңда яхшы кешеләр булсын. Гел шундый тырыш, ярдәмчел, игелекле, сәләтле булып кал. Рәхмәт сиңа шундый булганың өчен. Кайчан гына килеп керсәң дә син һәр вакытта шат күңелле, ачык йөзле һәм тормыштан канәгать. Бер кайчан да тәмле ризыклар тулы табыныңда шәй эчерми ашатмый җибәрмисең. Тормыш матурлыгын күрә, сөенә беләсең. Син күп кешеләр өчен үрнәк, шундый булып калда. Яратам, сыкланам, хөрмәт итәм. Бар туганнар, дуслар җыелышкан, кочакларда чәчәк бәйләме. Нинди истәлекле көн соң бүген, сеңелемнең гомер бәйрәме. Чәчәк атсын синең гөлләрең, матур үтсен синең көннәрең. Якты булсын кичләр, төннәрең, изгелектә булсын телләрең. Нурлы булсын синең уйларың, туры булсын йөргән юлларың. Гөнаһсыз булсын кулларың, югалтма син иман нурларын. Озын булсын синең гомерең, моңаймасын синең күңелең. Исән булсын барча һәр кемең, шатлык белән үтсен һәр көнең. Хөрмәтле Рушания Дияншевна, чын күңелдән бар теләкләргә без дә ихластан кушылабыз һәм якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне тыңларга чакырып калабыз. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бар җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп.